بسم الله الرحمن الرحيم. أحد bir, вахидun birau. Ошында айырмаларды, ошы ике хандың арасында айырма бар. Ахад ул Аллаһ Тәгаләгә генә хас һүз, бер дигән. Буның артыннан хан юк. Вахидун дигәндә гарәп телендә вахидун иснейн сәләсә дип әйтелә. Вахидтан һуң хан бар. Берау, икәү, өсәү дигәнне. Һәм шул ук вакытта вахидундың қатын-қыздарға мөрәҗәгате бар. Вахидә дип әйтелә. Адагында тәҗинскә урада була инде қатын-кыздарға. Ахадтыки бер вакытта ла юк. Шуға Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Аллаһ Тәгалә бер ди. Аллаһ Тәгалә берәү димәй. Һәм был сифат Аллаһ Тәгаләнең бер үзенә генә хас. Аллаһ Тәгалә бер кемгә лә мохтаҗ түгел икәне, ул бер икәне, һәм дә унан ошо хандан һуң башка берендәй дә хан юк икәне. Аллаһ Тәгаләнең берлеген туп-тулы итеп күрһәтеп торган һүзләрнең береһе һәм гарәп теленең тулылыгы, гарәп теленең матурлыгын күрһәтеп тора инде.